Mars Media taqdim etadi. Bugungi kunda bizning jamiyat texnik ko'tarilishning yangi o'rlarini oyoq atlaydi. CD, video CD, DVD kabi ma'lumot saqlash jihozlari bilan hozir keng qatlam qullanuvchilar foydalanadi. Asrlar chegida Barsa Records firmasi shunday jihozlarni yetishtiruv bo'yicha respublikamizda birinchilikka chiqdi. Totar ham boshqa ijrochilarning albomlarini audio, video kasseta, kompakt diskda yetishtiruvda bizga tenglar yo'q. Zamoncha texnologiyalar bo'yicha bugungi kunning har turli ehtiyojlarini qanoatlantirishlik apparaturada ishlaydi. Ularni qo'llanib, bizning firma sizga o'zingizning muzikal sirlatlaringizni turmushga oshirishga yordam etadi. Firmaning tovush yozdiruv studiyasi ijrolarga muzikal aranjirovka yasadi. Prodyuser o'zaga sizning ijodingizni holatga yetkazadi. Barsa Records ijod ishlari uchun har vaqt yuz bilan beriladi. Bugungi kunda firmaning Qozonda 5 kibiti bor. Onda biz yetishtirgan eng yaxshi ham yangi produksiyani sotib olishingiz mumkin. Dekabristlar o'ramida o'rnashgan Barsa Records kibitida ko'plab sotuv bo'lib ishlaydi. Barliq distributorlarni bizning bilan xizmatdashlikka chaqiramiz. Barsa Records eshiklari sizning uchun har vaqt ochiq. Алмаз Холдинг России компаниясе Кострома, Красносельский, Орел Зарькан заводларының ең зур акционері. Алмаз Холдинг компаниясе Россияда 1993 елдан бері эшләп, әйдәп баручы күп тармаклы ювелир компанияләренең берсенә әверелде. Аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы, 70ләп шәһәр регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар шелтәре керә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмер исти. Уникаль әйберләр ясап безнең мастерлар классикадан башлап авангардка кадәр төрле юнәлешләрдә эшлиләр. Безнең бизәнү әйберләре Россия күләм һәм халыкара күргәзмәләрдә куела һәм югары бәягә лаек була. Сезгә кыйммәтле ташлар кушып эшләнгән эксклюзив модельләр тәкъдим ителә. Шулай ук зур теләк белән индивидуаль заказлар да кабул ителә. Киң ассортимент теләсә нинди зауыкка туры килерлек. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Диляра. Свежее звучание гармонии и стиля. Тотар радиосы 100,5 FM. Сәгать сайын иң кайнар яңалыклар, татар, рус һәм чит ил йолдызлары музыкасы, күренекле шәхесләр фикере бары тик Тотар радиосында 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Газеты на волне Татарстана Татарстан Духананда никогда не скучно. Самая подробная телепрограмма, интервью со звездами, новости, полезная информация, конкурсы, призы, кроссворды и анекдоты. Наша газета – это максимум информации за минимальную цену.
Хәерле кич, кардәшләр. Исәнмесез, кадерле дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Татарстанда яңа 2002 ел. Казанда яңа елда яңа җыр бәйрәме. Башланып киткән яңа еллар белән котлыйбыз сезне. Еллар бер-берсен алыштырып тора, ә без җыр дөньясына сәяхәтебезне дәвам итәбез. Моңлы җырлар, дәртле көйләр, җылы җилләргә әверелеп, яшәешнең җилкәннәренә тула да, без иксез-чиксез киңлекләрдә янә сәфәребезгә чыгабыз. Менә инде икенче тапкыр Татарстан дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар компаниясе белән Барс медиа компаниясе җыр бәйрәме үткәрә. 4-нче, 5-нче, 6-нчы гыйнвар көннәрдә шушы залда 3 концерт гөрләп узды. Бүген аның иң дулкынландыргыч көне. Бүген гала-концерт. Бүген лауреатлар исеме билгеле булачак. Тагын шунсын ассызыклап әйтергә кирәк. Кайсы җыр һәм кайсы җырчы лауреат икәнлеге җыр сөюче тамашачылар фикере буенча, ягъни халык бәйләмәсе буенча билгеләнде. Татар җыры 2001 фестиваленең генераль спонсоры Алмаз холдинг ювелир компаниясе. Аның генераль директоры Хидая Фәһим кызы Гомәрова. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Мәгълүмати спонсорларыбыз. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, Болгар ФМ радиосы, Татар радиосы, Курай радиосы, Татарстан яшьләре гәзите. Татарстан дулкынында гәҗите. Татар җыры 2001 фестиваленең оештыру комиссиясе рәисе, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Барс медиа ябык акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Марат Мәүлид улы Гәрәев. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе урынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Тагын нәрсә әйтәсез бар Эльза? Инде кирәкле мәгълүматларны җиткердек, бугай башласак та ярыйдыр. Юк. Үзебез белән таныштырган тукамыз ахырысы. Татар җыры 2001 телевизион фестивален алып баручылар, Татарстан телевидениесе дикторлары Эльза Ахмаджанова Һәм Инсаф Абдулла. Башлыйбыз. Башлыйк. Хөрмәтле тамашачылар, яраткан җырларыгыз, яраткан җырчыларыгызны каршы алып, алкышларга әзерләгез. Татар җыры 2001 бәйрәменең иң җаваплы концертын башлыйбыз. Эльза, син ничек уйлыйсың, ни өчен Арча төбәгеннән талантлы кешеләр күп чыга диләр? Белмим инде, бәлки Арча Казанга якын булганга күрәдер. Бик беләсең килсә, һәр төбәктән дә талантлы кешеләр чыга. Һәм талантлы кеше өчен Казанга ничә чакрым булу бернинди дә роль уйнамый. Ярар, бу хакта без синең белән башка вакытта гап куертырбыз, Эльза. Хәзер Арча кызы җырлаячак. Арчаны телгә алгым шуның өчен генә иде. Кызлар дигәндә син инде теләсә, кайсы төбәкне телгә алырга әзерсең? Ярар инде, Эльза. Гел аркылыга гына сөйләшергә турма. Хәзер чыгасы җырчы кыз Арчаныкы. Аңлыйсыңмы шуны? Аңлыйм, кем инде ул? Мәхәббәт шушыдыр. Әллә миңа әйттеңме? Юк, җырның исеме шулай. Шулаймыни? Оскар Усманов музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре, мәхәббәт шушыдыр. Җырлый былтыргы фестиваль лауреаты һәм шулай ук бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты Лилия Хамитова.
сыймадык без бергә. Сөюдән исердек, барсында кичердек, без бергә, без бергә, без бергә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Bir yandım, bir tıldım, min sina ımtıldım, tek sina tartılam bugündə. Quyosh kebeksin, yılmayıp güleksin, balqıysın gümürüm күлгәндә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Лилия Хамитова. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татар радиосы диджее Әмир Исламовны чакырабыз. Рәхим итегез. Җырның авторлары Оскар Усманов белән Роберт Миннуллинга дипломнар һәм премия тапшырыла. Мәхәббәт шушыдыр җырны башкарганы өчен Лилия Хамитовага Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Чын күңелдән сезне мөхтәрәм авторлар һәм Лилия шушы бүләгез белән тәбрик итәбез. Зур рәхмәт сезгә. Үзем булышасың дип кирегә булай булгач. Бик зур рәхмәтемне белдерәм. Сезнең өчен менә Роберт абый Миннуллин һәм Оскар Усманов иҗат иткән җыр. Шушы фестивальдә урын алган икән. Без моның өчен бик бәхетлебез һәм иң зур рәхмәтебезне белдерәбез халыкка, әлбәттә инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Мәхәббәттән Ходай аермасын сезне. Рәхмәт бик зур. Зур рәхмәт. Мөхтәрәм дуслар, бүгенге сәхнәбезне балкытты Лилия Хамитова. Дөрестән дә мәхәббәт шушыдыр дигән җыр агымдагы дөресрәге узган 2001 елның иң популяр җырлары рәтенә керде. Узган елгы фестивальдә шулай ук бар идең. Ялгышканмын дигән җырны җырладың, шулай бит. Димәк, узган ел ялгыштың, быел таптың үзеңнең мәхәббәтеңне, арасында бераз буран да дулатып алдың. Хәтереңдә булса, һәм инде Татар җыры 2002 бәйгесендә иншалла
тагын да матуррак, тагын да гүзәлрәк, тагын да моңлырак һәм тагын да халык күңеленә эчкәрәк үтеп керерлек җыр көтеп калабыз синнән. Рәхмәт. Мәхәббәт шушыдыр җыры менә шушы бәйгедә узган икән. Бик зур рәхмәтемне белдерәм мин Роберт абый Миннуллинга һәм Оскар Усмановка шушындый матур җыр иҗат иткәннәр өчен. Гомумән шушы дөньяда булганнарына бик зур рәхмәт. Алар булса без булабыз. Оскар белән икәү язган ике җырыбыз бар. Берсе Буран дулы, икенчесе Мәхәббәт шушыдыр. Менә икесе дә искиткеч матур җырлар. Шуңа күрә бик рәхмәт. Лилия, сиңа да, Оскарга да. Әбиләр шуагы дигән җырны ишеткәнең бармы синең? Минем болай инде әбиләр шуагында кәлүшләрендә күргәнем бар ансын. Син бит дөрес укымагансың. Әбиләр шуагы түгел, әбиләр шуагы дигән җыр. Шулай мин шуаг дип укыганмын, ялгышкан, гафу итегез. Алайса, әбиләр шуагы сиңа ошыймы? Әбиләр шуагына миңа иртәрәк бугай әле. Мин көзге табигатьтәге әбиләр шуагы турында сорыйм, Эльза. Көзге табигатьтәге шуаг бик матур, бик ямьле вакыт, миңа бик ошый. Әбиләр шуагы дигән җыр. Инде җыр турындагы мәгълүматны инсаф без тамашачылардан сорарбыз. Шуннан да ул җыр хакында тамашачы чын бәяне әйтте инде. Мин синең белән тулысынча килешәм. Оскар Усманов музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре, әбиләр шуагы. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты Илсаф. Табигат үзгәрә, калдырып яшьлекне, керәбез күзләргә, әллә көз килгәнгә, яшь килә күзләргә, язларны, җәйләрне, айлардан эзләргә, исләрен чуалды. Kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı, bizlerin şualdı. Kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Kezlerde yüzekni ezerge, umana su kezlerge, işikler tüzerge, elle kez kilgenge, yaş ile küzlerge, yazlarına jeylerini, aylardan izlerge, izlerim şu kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı, izlerim şualdı. Kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı, hisler şualdı.
şuağı Şalatma şulanı Eviler şuağı Şalatma şulanı Eviler şuağı Жырның авторлары Оскар Усманов һәм Роберт Миннуллин. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә шахмат буенча дөнья вице-чемпионы Алися Галләмованы чакырабыз. Жырның авторлары Оскар Усманов белән Роберт Миннуллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Илсафка әбиләр шуагы жырын башкарганы өчен Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Қадірлі достар, әгер де жырның жылата тұрған, жуата тұрған, қуандыра тұрған биік кіші болмаса, біз жыр yazып та мәшақатланмас едік. Мен мына өзімнің сахнадашыларыма, Аскарға бек көп рахматымны білдірем, Илсафқа, чөнки шушындай жыр иткәннәр өчен. Һәм менің ең ұлы рахматым әлбәттә ол тамашачыларга, жыр сөючеләргә, менә шушындай татар жырын, биек татар жырын шулай күкләргә күтәргән өчен. Яшәсен биек татар жыры. Бу жыр ызыграк килде мондай зур уңышка, ләкин шуңа карамастан тамашачыбыз аны бәяләде. Ниһаять мен үземдә уйлап тора идем, нишләп бу жыр үзенең лаеклы урынын алмый икән дип, ниһаять ул теләгемә ирештем. Бик зур рәхмәт әйтер идем. Бик күп популяр җырлар авторы Роберт Миннуллинга. Бик зур рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык. Оскар Усманов, сиңа бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык. Зур яңа җырлар ишат итәргә насыйп булсын. Тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт шушы җырны сайлаганнар өчен. Эльза, син килешәсең микән? Сәхнәгә чыгучы кеше ул гадәттә кыю һәм үз-үзенә ышанучан була. Әлбәттә шулайдыр, Инсаф. Инде сәхнәгә дә чыгып кыйлып иңсә, тамашачыга да, җырчының үзенә дә бер дә күңелле булмас иде бит. Ә бит бездә андый җырчы бар. Тик менә ул ялшан һәм тыйнак та шул ук вакытта каушаудан егылып китәргә дә җыенмый кебек. Димәк, ул ялшан булып кылана гына. Эльза, минемчә, кылану аның табигатына бөтенләй туры килмәй. Ялшанмы, түгелме, кыланамы, кыланмыймы, халык ярата икән, ул җырларга тиеш. Бик дөрес әйттең, Инсаф. Гөлшат Зәйнәшева сүзләре, Оскар Усманов музыкасы сине күргәч. Җырлый Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Нәфкать Нигъмәтуллин. Күкрәтеп, яшеннәр яшнәтеп, дулап килгән тавыш шикелле, минем тыныч гамьсез язмышыма килеп кердең кинәт бер көнне. Сине сөям хәзер, синең генәм, яшен утты кебек табынып. Шынна хәбәр көтеп, күпме гомер яшәгәнмен сине сагынып. Сине сөям хәзер, синең
Yaşın utuk gibi pamını Şın mehabbet götür Kuknu ömür Yaşayan seni sağlar Bir yurdumda Üsken güllerinin Şallı şeşeklerin Tuzdırdım Nasip yarım Şoldur dip direvge Birgen dağlarını bozdırdım Seni siyam hazır Senin gülüne Yaşın utuk gibi pamını Şın mehabbet götür Kukne ömür Yaşayan seni sağlanır Başıgıp bilgen Fəqdən bulandırır Seni kurgeç Barda bu talı Nerse buldu Mina nerse buldu Yüzümde anlamayım bu halı Seni siyam hazır Senin gülünem Yaşım utuk gibi babanım Şımna haber getir Kuknu ömür Yaşayan seni sağlanır Seni siyam hazır Senin gülüne Yaşım utuk gibi babanım Şımna haber getir Kuknu ömür Yaşayan seni sağlanır Şımna haber getir Kuknu ömür Yaşayan seni sağlanır Seni siyam hazır Senin gülüne Seni siyam hazır Senin gülüne Seni siyam hazır Алтын барыс халық премиясы һәм дипломнар тапшыру үшін сәхнәгә Курай радиосы диджейы Нур Алиевны шақырабыз. Жырның авторлары Гөлшат Зайнашева һәм Оскар Усманов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Сине күргәч җырын башкарган өчен Нәфкать Нигъмәтуллин Алтын барыс халык премиясы белән бүләкләнә. Рахмат Оскар, Чатапа, сезгә бик зур рахмат. Әле дөресен әйткәндә безнең әле җырларыбыз җырланмаган. Менә гасырлар буе милләтебезне саклап килгән динебез һәм татар җыры тагы да югары уңышларга ирешсен. Рахмат сезгә барыгызга да. Хәерле кич, кадерле дуслар, чынлап та бу искиткеч зур тантанада катнашуыбыз безнең өчен шактый зур дәрәҗә. Нәфкать, ниһаять әлеге бүләк сине эзләп тапты һәм әлеге уңышың сине тагын да яңа уңышларга этәрсен. Синең иҗатың белән кызыксынучы тамашачыларың барын онытма, алар исемлегенә без дә керәбез. Без инде ниндидер якын, бик тә якын дуслар исемлегенә керергә тырышмыйбыз, ләкин беркайчан да онытма, синең яхшы якын дусларың булуын, без сиңа ярдәм итәргә һәр вакытта да әзер. Һәм тагын бер әйбер, Нәфкать, бу бүләкне шулай ук тамашачыларныкы булуы да миңа калса сиңа мәгълүмдер. Уңышлар, Оскар, уңышлар, зур рәхмәт. Нәфкать, дускаем, бик зур рәхмәт. Махсус синең өчен язылган җыр иде бу. Оскар, сезгә дә рәхмәт, музыка язган өчен. Рәхмәт, җыр сөюче дусларыбыз, шушы буранда зал тулып килгәнегез өчен рәхмәт. Бу җыр шигырь инде бер Гөлшат апа 1-2 ел элек язылган иде. Мин берничә композиторга биреп инде көйләр яздырып карадым. Нишләптер ул шигырьгә тәңгәл көй язучы булмады. Менә узган ел
әйтик, узган ел инде мин Оскар Усмановка бу шигырьне тәкъдим иткәч, менә мин үземчә уйлавымча инде бу шигырьгә тәңгәл язылды дип уйлыйм. Шуңа күрә бу җыр менә тамашачылар инде яратып радио Татар радиосы, Курай һәм башка радиолар моны инде бик иш тапшырып тордылар. Шуңа күрә инде бу җиңүчеләр рәтенә чыкты. Күңелем сизеп тора хәзер яңалык булачак. Эльза, дөресен генә әйткәндә, ул яңалыклар былтыр шул кадәр туйдырды. Бераз яңалыксыз торсак та начар булмас минемчә. Уйларың нәрсә турындадыр, инсаф ансын белмим. Сүз бит җырчы турында бара. Яңа җырчы пайда булачак димәкче буласың инде. Нәкъ шулай, йолдызлы яңгыр дигән җыры белән. Әстәгъфирулла. Йолдызларыбыз шулай яңгыр булып яварлык күбәйделәр шул. Фикереңне аннарсын белербез, җырны тыңлагач ярыймы? Яхшы, тыңлап карыйк, алайса, димәк, яңалык. Әйе. Оскар Усманов музыкасы Фәнис Яруллин сүзләре «Йылдызлар яңгыры». Каршалыгыз һәм алкышлагыз сәхнәдә Яңа йылдыз Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Гөлнара Тимерҗанова. Үткен кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Хисләр һаман татлы, язлар һаман якты, без сөешкән язга охшаган. Һаман да шул бит йылдызлар яңгыры, үтмәгән мәхәббәт давылы. Һаман да исертә язларның исләре, яктырта күңелемне йылдызлы кичләре. Күктә кошлар юлы, йөрәкләрдә моңы, ул моңнарны онытып буламы? Кара уфыкларга, зәңгәр болытларга, шуннан үтә сөю юллары. Һаман да шул бит йылдызлар яңгыры, үтмәгән
yakın değiller. Işmağın şulalı ışmağın. Eğer ışkan bulsa, yazmış kuşkan bulsa, kaytartır biz onu kışlardan. Hammanda şuluk bitti yıldızlar yağarı, Ütmegen, ütmegen mehabet dalalı. Hammanda isleride yazlarının hisleri, Yaktır da kungelini yıldızlı kişleri. Hammanda şuluk bitti yıldızlar yağarı, Ütmegen, ütmegen mehabet dalalı. Hammanda isleride yazlarının hisleri, Yaktır da kungelini yıldızlı kişleri, Yaktır da kungelini yıldızlı kişleri. Диплом һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминовны чакырабыз. Оскар Усманов һәм Фәнис Еруллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Гөлнара Тимирҗановага Йылдызлар яңгыры җырын башкарган өчен Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Кадерле тамашачылар, чыннан да хәзерге минутта мин бик дулкынланам. Чөнки шушы матур залларда бүгенгесе көндә безнең җырыбызны, менә нәкъ безнең җырыбызны Йылдызлар яңгыры җырын алгансыз. Сезгә зур рәхмәт. Һәм шуны әйтәсем килә. Мәңгегә яшәгез, шат булыгыз. Сезнең татар җаннарыгыз гомер-гомергә шулай мәңгелек булсын. Рәхмәт сезгә. Әйтәсе килә, әле безнең киләчәктә дә бик матур җырлар туачак һәм алар бар, һәм без алар өстендә эшлибез. Зур рәхмәт Фәнис абыйга, Нурсия апага, аның тормыш иптәше һәм әскәргә бик зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Чын-чыннан мин хәзерге вакытта бик нык дулкынланам. Беләсеңме, Эльза, мине хәзерге вакытта яңгырый торган җырларның истәлекләре һәм исемнәре бераз пушаманга калдыра. Төшенкелеккә бирелмәле син инсаф. Төрле җырлар бар бит. Яхшылары да бар, әзрәк кайтышраклары да яңгырый. Бар. Менә хәзер сәхнәгә чыгасы җырчының репертуарында Бармагымда йөзегем дигән җыры бар. Матур яңгырый бит. Бармагымда йөзегем. Бармак сүзе җыр исемендә бик үк әһәңле яңгырамый билгеле. Бармак инде ул. Аннан соң муенымда камыты, маңгаемда җыерчыгым дип җырлый башласалар. Җитте инсаф, җитте. Синең күзеңнән карасаң инде һәрбер сүзгә бәйләнеп була. Әлеге җырчының барбер матур һәм кызык җырлары бик күп. Кызык, бик кызык. Ул инде кыз дип белеп ялгыш каенны да кышкан иде. Шул булган иде, шундый хәл. Һәрбер җырга, һәрбер җырчыга да төрле яктан карап була бит. Ләкин иң дөресе җыр сөюче тамашачылар ягыннан караудыр. Мин дә шул ук фикердә, Эльза. Бармагымда йөзегем. Фәрит Хатыйпов музыкасы, Фәнис Еруллин сүзләре. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Рәсим Низамов. Бармагымда йөзегең, күккә
түгел түзі дейдің Сағынғанда езігіме солғаларсың көзі дейдің Үзәмін деп үзәмін үзілсе де үзәгін Сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін Үзәмін деп үзәмін үзілсе де үзәгін Сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін Бармағымда yüzігің, yüz алдымда yüz келін Сағышыларымны басарға жетерін де бір сүзің Үзәмін деп үзәмін, үзілсе де үзәгін Сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін Үзәмін деп үзәмін, үзілсе де үзәгін Сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін Бармағымда yüzігің, кидерген едің үзің Бармағымдағы yüzікте шағыла нұрлы yüzің Үзәмін деп үзәмін, үзілсе де үзәгін Сағышыларым сарғайтымасын yüzігіңнің бізәгін Үзәмін деп үзәмін, үзілсе де үзәгін Сағышыларım сарғайтымасын yüzігіңнің бізәгін Üzəmin de düzəmin, üzülsə də üzəgin Sağışlarım sarğaytımazsın, üzügünün bizəgin Üzəmin de düzəmin, üzülsə də üzəgin Sağışlarım sarğaytımazsın, yüzügünün bizəgin Sağışlarım sarğaytımazsın, yüzügünün bizəgin Yüzügünün bizəgin, yüzügünün bizəgin Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә 2001 елда Мисс Татарстан исемен яулаган Лилия Малышева чакырыла. Җырның авторлары Фәрит Хадыйбов һәм Фәнис Яруллинга дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Бармагымда йөзегем җырын башкарганы өчен Рәсим Низамов Алтын барыс халык премиясе белән бүләкләнә. Җырга һәм сезгә хөрмәтле тамашачылар озын гомер телим. Иҗатташ дусларым Рәсим Низамовка, шулай ук Фәнис абый Яруллинга рәхмәтемне белдерәм. Исән булыгыз. Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, сезгә шу җырны үзиткәнегез өчен һәм инде менә шушы җырның авторлары якташым, авылдашым Фәрит Хатипов һәм Фәнис абый Яруллинга өчен күңелдән зур рәхмәт. Аларга яңа иҗат уңышлары. Мен зур хөрмәт белән Фәнис абыйга зур хөрмәт белән һәм Фәрит абыйга зур хөрмәт белән алдым бу җырны. Һәм инде бик шатмын менә шушы Татар җыры 2001 фестивалендә лауреат исеменә лаек булганыма бу җырга. Бу җырның һәм инде зур рәхмәтемен Фәнис абый Яруллинга һәм Фәрит абый Хатиповка. Миңа шушындый матур җыр бүләк иткәннәр өчен.
Инсаф, син төркемнәргә, группаларга ничек карыйсың? Мин Эльза һәрбер группировкага бик сагайып карыйм. Нишләп алай? Нишләп алай дип, групповой статьялар бар, санап тормыйм инде. Әйтәм бит, уйларың гел әллә кая йөри инде синең. Сүз бит иҗат төркемнәр турында бара. Шулай дигәнсең, Эльза. Иҗат төркеме булса, әйбер кара юк. Әйбәт төркем булса. Эш гашыйк. Эш кеше бер юлы гашыйк. Рөстәм Вәлиев музыкасы, Алмаз Хәмзин сүзләре, эш гашыйк. Сәхнәдә заман төркеме. Gitsin, hadi gitsin. Hey, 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 hey. Diriday, tara diriday, diriday, tara diriday, diriday, tara diriday, diriday, tara diriday. Sen kim әле безнең авылга, hayran калырсың монда барына. Шишмә суы, шифа жаныңа, зифа кайынар, байтыр юлыңда. Сыздырып лайық, бір киләне білә, сайратып лайық, күрек ойнатып. Біз үдәрбіз бірге, сендә мин һәм гармон. Өч гашыйк біз, урам буйлатып. Безнең авылга, карамыйча кил, җилгә давылга, тирә-ягын урманы шытылаган, сөю ярату монда тупланган. Сыздырып лайык, бер киләне белә, сайратып лайык, күрек уйнатып. Без үтәрбез бергә, синдә мин һәм гармон. Üç гашыйк biz, урам буйлатып. Син киләле килсин, килсиннәр килсин. Син киләле безнең авылга, эштән бер буша, вакыт табуга. Безнең яшьлек зәңгәр кичләрдә дәвам итә бит моңлы хисләрдә. Сыздырып лайык, бер киләне белә, сайратып лайык, күрек уйнатып. Без үтәрбез бергә, синдә мин һәм гармон. Өч гашыйк без, урам буйлатып. Сыздырып лайык, сайратып лайык. Biz үтәрбез бергә, синдә мин һәм гармон. Өч гашыйк без, урам буйлатып. Җырның авторлары Рөстәм Вәлиев һәм Алмаз Хәмзин. Дипломнар һәм Алтын Барыс халык премиясын тапшыру өчен юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясе шәһәр идарәсе башлыгы урынбасары Марат Наил улы Фатхуллинны чакырабыз. Рәхим итегез, Марат әфәнде. Җырның авторлары Рөстәм Вәлиев һәм Алмаз Хәмзин дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Алмаз Хәмзин кызганычка каршы бүгенге кичәбезгә килә алмады, ул авырып тора. Заман төркеменә 3 гашыйк җырын башкарганы өчен Алтын Барыс халык премиясе тапшырыла.
зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушындый матур Алтын Барс исемле күркәм фестивалебезнең барлыкка килүе безнең татар җыр сәнгате өчен бик зур сөенечле вакыйга. Бу фестивальне оештыручыларга, барлык шушы залга җыелган тамашачыларыбыз исеменнән, гомумән бөтен татар халкы исеменнән зур рәхмәтебезне белдереп, фестивальгә матур күркәм традициягә әверелүен теләп, сезгә исәнлек, саулык, безгә иҗат кешеләренә иҗади уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Җыр бик уңышлы килеп чыкты, чыннан да җегетләр, менә Рөстәмгә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки Рөстәм безнең билгеле күп кенә популяр җырлар авторы буларак татар халкына мәгълүм булган шәхес, музыкант. Без тагын да Рөстәм белән бергә, Алмаз абый белән бергә матур җырлар иҗат итәрбез дип өметләнеп калабыз. Гөлләрне, чәчәкләрне бик ярата безнең халык. Мин дә шул турыда уйлап куйдым әле, Эльза. Инсаф, мин әйтәм, барлык үсемлекләр турында җырлап бетергәч, нәрсә турында җырларбыз икән? Бердә бер чылма, Эльза, талантлы кеше ул, бер үк темага, бер үк нәрсә хакында 1000 төрле җыр иҗат итә ала. Мәсәлән? Мәсәлән, Әнкәй гөле дигән җыр бар бит әле. Әйе. Менә шул ук гөл турында әби гөле дип язып була, хатынның яраткан гөле дип җырларга була, аннан соң хатынның әнисенең яраткан гөле, ягъни теща гөле дип җырласак та, халык яратачак. Аңлашылды, Инсаф, дәвам итмәсәң дә була. Димәк, хәзер сәхнәгә гөлләр, чәчәкләр, миләшләр ярата торган кыз чыга инде. Әйе, бу мөлаем кыз гөлләр, яфраклар, агачлар турында 1000 җыр җырлаган сурәттә дә һич кайчан туйдырмас һәм аны һәр вакыт яратып кабул итәрләр. Мөхтәр Минхаҗев музыкасы, Наил Минхаҗев сүзләре, Әнкәй гөле. Сәхнәдә былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Зөлфия Минхаҗева. Дипломнар һәм Алтын Барс халык премиясын тапшыру өчен без сәхнәгә Казан шәһәре башлыгы урынбасары Фаил Әхмәдиевне чакырабыз. Җырның авторлары Мөхтәр Минхаҗев һәм Наил Минхаҗев дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Зөлфия Минхаҗевага Әнкәй гөле өчен Алтын Барс халык премиясы тапшырыла. Бик зур рәхмәт. Авторларга зур рәхмәт әйтәсем килә Наил әфәнде Минхаҗевка иң беренче сүзләр өчен. Һәм инде минем тормыш иптәшем Мөхтәргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук зур рәхмәт тамашачыларга, шулай зур итеп бәяләгән өчен. Эльза, Башкортстанда яшәүче бер җырчыбызның бер җыры беләсеңме ничек атала? Ничек? Мин барысына әзер мәхәббәттә дип. Хәтәр икән. Ир кешеме соң ул, хатын кызмы? Менә дигән ир егет бик шәп җырлый, Казанга килгән сайын ул яңа ягы белән ачыла шикелле. Бәлки Казанданы яңа яктан ача торгандыр. Мөгаен шулайдыр, ул классиканы да профессиональ дәрәҗәдә башкара. Халык җырларында искиткеч җавык һәм осталык белән җырлый. Эстрада җырлары белән дә халыкны сокландыра. Казан шулай инде, Инсаф. Башкортстанда тәгаен ачылып бетмәгәннәрне ача да куя төрле яктан. Аның җырлавы минем үземә дә бик ошый. Кем ул? Ашыкма. Җырның авторларын башта әйтеп узыйк. Альбина Имаева музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре. Мин барысына әзер мәхәббәттә.
Сәхнәдә Татар җыры 2000 фестивале лауреаты, Башкортстанның халык, Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисты Идрис Газиев. Kütmegende kilip gireyim son Suyubla seni karşıma Kışlarında şeyin bulayım mı son Güzlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine Şatlık yaşı bulup dolayım Beyremleri bulurga da min bit ezerine Işanmasan yüreğimni tınla Hislerimni tınla kaderini Kışlarında şeyin bulayım mısın Güzlerinde yazın bulayım mı Ağır şaplarında gözlerine Şatlık yaşı bulup dolayım mı Kışlarında şeyin bulayım mısın Gözlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine Şadlık yaşı bulup dolayım Sin bit paradında Kütüp algan al sultansıma Min barsına ezer mehabbette Senin için ezer barsına Kışlarında şeyin bulayım mısın Gözlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine Şatlık yaşı bulup dolayım mı Şatlık yaşı bulup Şatlık
yaşı bular, şadlık yaşı bular, tuluyma. Şadlık yaşı bular, şadlık yaşı bular, şadlık yaşı bular. İdris Gaziyev. Жырның авторлары Альбина Имаева һәм Роберт Миннуллин. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан журналының баш мөхәррире Рифат Фаттаховны чакырабыз. Жырның авторлары Альбина Имаева һәм Роберт Миннуллин дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Мин барсына әзер мәхәббәттә җырын башкарганы өчен Идрис Газиевка Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге сәхнәдә, Казан сәхнәсендә Идрисның тагын бер тапкыр алтын булып балкып алуы бик табигый хәл. Чөнки Идрис ул безнең татар халкының иң затлы, иң зыялы җырчыларының берсе. Бик зур рәхмәт Роберт Мугалимовичка искиткеч матур шигырьләренә. Бик зур рәхмәт Идрис сиңа шул җырыбызны халыкка бик матур җиткерүең өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин сезнең белән. Рәхмәт сезгә. Авторларын, әлбәттә мин яратам. Роберт әфәндене дә, Альбина ханымны да мин искиткеч аларга ихтирам итәм, аларның иҗаты алдында башыям. Алар чын мәгънәсендә зур иҗат кешеләре, зур иҗат кешеләре бер кашанда битараф калдырмый мине һәр вакытта да.
Жыр бәйрәме дәвам итә. Татар җыры 2001 бәйрәменең генераль спонсоры Алмаз Холдинг ювелир компаниясе. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Инсаф, син бер тутырып карадың дигән җырны беләсеңме? Әллә тагын күз врачы җырлыйманы? Нинди күз врачы булсын инде? Окулист? Юк, мәхәббәт турындагы җыр турында әйтәм мин сиңа. Әник, күз врачы гашык була алмыйм әллә? Алай инде әлбәттә, ләкин бу җыр гомумән мәхәббәт турында. Тутырып карау мәхәббәттә генә түгел бит, Эльза. Стаканга тутырып карау бар, кисәгә борчак тутырып карау бар, капчыкка бәрәңге тутырып карау бар. Инсаф, син бәйрәмнәр шакымыннан артык әдиләшеп киттең бугай. Мин шаярам гына, Эльза. Мәхәббәт белән шаярмыйлар ул, Инсаф. Эзли калсаң, әллә ниләр бар бит ул дөньяда. Тик менә яхшы җырчыларыбыз гына санаулы шул. Дөрес, аларны халык белә, ярата, үз итә. Хәзер сәхнәгә чыгачак гүзәл затны да халык бик ярата. Чөнки ул матур иттереп тутырып карый да белә һәм күңелләргә үтеп керер дә итеп җырлый да. Роберт Тимербаев музыкасы, Фәрит Суфияров сүзләре. Бер тутырып карадың. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивальнең лауреаты Резида Шәрәфиева. Синең күзләргә карыйм, зәңгәр күл кебек тирән, сихри моңлы нурга тулы сагышта барын күрәм. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, үз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, үз нурларың алып килде миңа син назларың. İki kuzum, iki yıldız balkı көңіл түрмедә, Сиюің хақ исеміңні сақлым көңіл түрмедә. Бір тутырып қарадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бір тутырып қарадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Күзләр гашык итте, йөрәгем сагышлана, тормышым аягы бу иркәм гомерем агышында. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Tutturub karadın, irkələrin nazların, Күз nurların alıp kildi miңа sün nazların. Bir tutturub karadın, irkələrin nazların, Күз nurların alıp kildi miңа sün nazların. Bir tutturub karadın, irkələrin nazların, Күз nurların alıp kildi miңа sün nazların. Bir tutturub karadın, irkələrin nazların, Күз nurların alıp kildi miңа sün nazların. Алтын барыс халык премиясы һәм дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Нижнекамск нефтехим акционерлык җәмгыятенең директорлар советы сәркатибе Мөнәвир Галимулла улы Галимуллин чакырыла. Җырның авторлары Роберт Тимербаев һәм Фәрит Суфияров дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә.
бер тутырып карадың җырын башкарганы өчен Резида Шәрәфиевага Алтын барыс халык премиясе тапшырыла. Хөрмәтле тамашачылар, рөхсәт итегез Степан нефтехимиклар исеменнән сезне яңа ел белән котларга. Ә инде Резида безнең барыбер якташыбыз, Кама кызы, аңа зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт тамашачыларым, сезгә зур рәхмәт, авторлар сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт минем тамашачыларыма, мине шушы җырымны ошатып, шушы җырымны сайлап алганнар өчен зур рәхмәт. Һәм рәхмәт үземә. Зур рәхмәт сезгә. Нәрсә булды сиңа бүген? Инсаф нишләп йөрисең? Үлмәңдәге бәхет кошым. Инсаф нишләп йөрисең? Нишләп йөрисең? Кил монда. Менә алмалар җыймакчы идем әле. Гыйнвар аенда кем алма җыя инде? Акыллы кешеләр аны сентябрьдә ук җыеп тутырдылар. Бик акыллы кеше шул. Бер генә алмада калмаган, җыеп бетергән, тутырган буш капчык белән йөрергә туры килде. Кара әле, Эльза. Менә шул аның сентябрь алмалары концертыннан соң аңа баручылар бик күбәеп киткән диде, дөресме икән? Дөрестер, нишләп дөрес булмасын? Барырга теләүчеләр дөресрәге. Дөрестер, нишләп дөрес булмасын? Барып калырга кирәк ул алучы булганда. Тыңлаучысы булганда җырлап димәкче буласың инде. Нәкъ шулай. Сине югалтсам, Зөлфәт Хәким музыкасы һәм сүзләре. Җырлый Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Зөлфәт Хәким. Girib barabızmı Mige bulay qarangı Elle tuman aramızda Elle ağır qaradın Minnen gitti sinde yürü Yanlemnin yardısı Seni yuvaltkan günü Minülerimin ahırısı Sine yuvaltkan günü Minülerimin ahırısı Saat sayın göz aldımda Bilmem niye yoksunam Mındı diren sağışışın Hasretimde yoksunam Minnen gitti sinde yürü Güngelimnin yardısı Seni yuvaltkan günü Minülerimin ahırısı Mizgil soyun yana dolğun Mizgil soyun sağınan
не булгандыр зихеніме, бары сиңа табынам. Миннен китті синде йөрөй, күңелемнең яртысы. Сине югалткан көндө мин үләрмен ахырсы. Сине югалткан көндө мин үләрмен ахырсы. Диплом һәм алтын барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә Эчке эшләр министрлыгы бүлек башлыгы Ислам Минулла улы Хусейновны чакырабыз. Җырның авторы Зөлфәт Хаким диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Зөлфәт Хакимгә сине югалсам җыры өчен алтын барыс халык премиясе тапшырыла. Hürmetli tamашачылар, Зөлфәткә тагын да улы иҗат уңышлары телик. Башка бер нәрсә дә югалтмасын. Югалса да шул ук сәгатьтә табып бирербез. Сине югалтсам дигән җырны кемгә багышланган, ничек язылганын сөйләмәсәң, сер булып калса, ул яхшырак булыр. Мин җик дип әйтәм, әллә нәрсә сөйли алыр идем, чөнки бик яхшы кабул итәләр, бик яраталар икән бу җырны. Мин бик бәхетле менә хәзерге вакытта.
Инсаф, син ишеттеңме, бер җырчы чыгара торган гәҗит бик популяр ди. Ул бит үзе дә популяр җырчы Эльза. Шулаймы? Ә син ничек уйлыйсың? Ул гәҗите популяр булганга популяр җырчымы, әллә киресенчәме? Киресенчәдер Эльза, чөнки ул гәзитте чыкканчы ук җырлый иде бит инде. Син миңа шуны әйт, син аның соңгы кыңгыравына ничек карыйсың? Астагфирулла, әллә соңгы кыңгырау шылтырый башлаганмы? Юкла инде Эльза, мин ул җырлый торган соңгы кыңгырау исемле җыр турында әйтәм. Җыры сүздә юк, бик матур. Шулай аның күңелләргә хуш килгән җырлары күп, чыксын да җырласын гына. Илфат Дәүләтшин музыкасы Вазыйх Фатыхов сүзләре соңгы кыңгырау. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Габделфат Садин. Aşık buldum Günahsız gözlerine Serli nurlar şağıldı kök Samimi yüzlerinde Niye deyip min qaradım Sen yüzgende ak jilede O kuşum bir dinle minim Niye kirdin köngülge Soңғы қыңғырау шыңлама Ерек бар тыялмаған Күзу құшысын яратып тұялмаған Соңғы қыңғырау шыңлама Ерек бар тыялмаған Күзу құшысын яратып тұялмаған Kütüp alam deresmeni Saati tevlik ketin Bir qarasam muhabbetim Bir qarasam singlimsin Taqta yanına çıqqanda Ağılıp gittin yalğış Yazmışlarda yalğışlar var Bu yalğış tatlı yalğış Soңғы қыңғырау шыңлама Ерек бар тыялмаған Күзу құшысын яратып тұялмаған Toydum, men de toydum Jalılık oralarda Nindi kuzlar bilen qarayım Dəristə balalarga Neşəmə күз arasından Uyalmayım sina qarab Nazlı qarışına uğrab Dəşəsin yarat Soңғы қыңғырау шыңлама Ерек бар тыялмаған Күзу құшысын яратып тұялмаған Соңғы қыңғырау шыңлама Ерек бар тыялмаған Күзу құшысын яратып тұялмаған
дипломнар һәм алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Казан шәһәре мәгариф идарәсе башлыгы Илдар Ирнат улы Галиәхмәтовны чакырабыз. Җырның авторлары Илфат Дәүләтшин һәм Вазыйх Фатихов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Алкышларына кызган хөрмәтле тамашачылар. Бу җырчыларыбыз, бу җырлар сезнең тарафтан шулай сайланып алынган икән, димәк, бу җырлар сезнең күңелегезгә хуш килгән җырлар. Габделфәт Сафинга соңгы кыңгырау җырын башкарганы өчен алтын барыс халык премиясе тапшырыла. Икәү булды минем ярам гөлем, берсе бизли җанна, берсе терәстебен, ике гөлемдә бик шикер чәчәк ата, күңел көрәйтерсең, яшьлек кире кайта, ике гөлемдә бик şükür şişek ata, күңел көрәйтерсең, яшьлек кире кайта. İki gülümde bir şükür çiçek ata, күңел көрәйтерсең, яшьлек кире кайта. Күңел көрәйтерсең, яшьлек кире кайта. Яшьлек кире кайта. Тарыш күбрәк көләргә тырыш, саф күңелеңне кирләндермәй сакларга тырыш. Саулыгыңның, исәнлекнең серләре шулдыр. Тормыш дәвам итә, дуслар, гомерләр бердер. Көчле матур гомергә яшь булып теләгең, шатлык, бәхет, мәхәббәттән тулсын йөрәгең. Көчле матур гомергә яшь булып теләгең, шатлык, бәхет, мәхәббәттән тулсын йөрәгең. Егетләр иярми күзедә, кушылый гале
gözümüzde. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Biyim işen işeğinde üstüne canımız. Bizinin eli şunday şahımız. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Eyle gözümüzde. Her bir klasta, her bir mektepte şunday yaratkan okutuşu, özünün yaratkan okuşçusu bola, okuşunun yaratkan okutuşçusu bola. Bu tileklerge benim vaziyette koşuldu. Şagir Vazih Fatihov dostum, köptengi dostum, aralaşıp yaşayız. En birinci müracaat ettim şu şey ideyini Vazih Fatihovga. Olayda benim de var deyim dedi. Bulgan idi de yaşlığımda deyim dedi. İshal. Şundan bizning tilekler birge to'g'ri kilo, bik yaxshi narsa olma. Tilekler birge to'g'ri kilo. Endi she'r azir bo'lg'ach, kuchli kompozitor kimga berasan? İlfat davlat uchun anga berganik, ol sразу yozib paketerdi. Mana shunday İlfat endi ol bizning bizni anglay, biz ona anglaymiz, biz shoy birge aralashib ijod etamiz. Hurmatli do'stlar, qadrli tomoshachilar, bizning bugün bayramımızda, bizning bugün bayramımızda muhterem qonağımız Tatariston Respublikası Prezidenti Mintemir Sharipovich Shaymiyev hamaning turmush iptashi Sakina xonim da qatnasha. Bayram kechida bizning bilan bo'lganingiz uchun zo'r rahmat sizga. Endi mana shunday dardli, ko'ngilli jirlardan so'ng tog'inda to'lqinlantirg'ich mezgillar yaqinlashdi, qadrli do'stlar. Lotereya o'ynatir vaqt da yetdi. İnsaf, Boshqirdistonda yashovchi bir jurchimiz bir vaqt yo'g'olib turdi siman. Yo'g'olib qala turganlardan tugul Elza bir de aptirama olay bulay yo'g'ola qolsa da
Аңардан башка да Башкортстанда җырчылар бехисап. Әллә күпсенәсең инде. Юкла, син нәрсә? Сүзең уңаеннан гына әйтәм. Миңа димәгәе, чынлап торып уйласаң Башкортстаннан килеп җырлаучыга күз ияләшеп кенә бетә бит, шундук икенчесе килеп төшә, аннан соң күп тә үтми башкасы күренә башлый. Ә менә әлеге җырчыны башкалар белән һич бутау мөмкин түгелдер. Дөрес шулай. Казан, Уфа юлында берәр көн басып торсаң, бер якка 10-15 җырчының вж итеп үткәнен күрәсең бит. Икенче якка шул ук кадәр җырчының вж итеп үткәнен күрәсең. Әллә арыдан инде инсаф брас шунда кисезләнә дә башладың. Юк, арымадым Эльза, мондай концерттан ару мөмкин түгел. Син нәрсә инде? Тирәнрәк уйлап баксаң, җырчыларның күп булуы начар түгел бит ул. Аларның иң яхшыларын халык үзе сайлап ала. Нәкъ дөрес. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыны да халык үзе сайлап алды. Илдар Шәрифов музыкасы Әсәр Кашфуллин сүзләре бәхет бит ул. Сәхнәдә былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестиваленең Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Айдар Галимов. Aşıların sizmi, işsiyerler, sabırlar. Nigar tağı merkezinde, yaşlıkını sağım olar. Min sağınmayım yaşlığını, sağınsam da paytmayı. Sular geri akmağanday, kıyaş iki batmayı. Sağınmayım yaşlığını, sağınsam da paytmayı. Sular geri akmağanday, kıyaş iki batmayı. Şükür etip kabul etem, kilgen her bir yılımı. Bәхет синнән соң яшәсә, кызыңмы, явыңмы? Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелеп калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң. Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелеп калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң. Ağışların sizmi, işenler hem tüzümler. Bәхет bir gelir boğunğa, kimning aytır sözleri var. Aytır sözler var әлі, aytılıp bitilmeden. Yıllarning qadrlisi, alda ulu tilmegen. Aytır sözler var sözler var әлі, eğitilip bitilmeden. Yıllarının kadrisi, alda olup dilmeden. Eğitir sözler var әлі, eğitilip bitilmeden. Yıllarının kadrisi, alda olup dilmeden.
Senin bilen gına durmuş yamlı Suyunu da senin tatlısı Kıyılırmışka aşımay Gülüm nazlardan taşımay Gülüm gaylana Senden başka Yaşamda yaşam kugel Seni gına kütle kugel Minizimde özüm kugel Senden başka Seni bilen gınanin bakıtlı Sinde gına Suyu senden naz Duruşularının barını unutamın Seni bulganda Canda tut taşıyaz Kıyılırmışka aşımay Gönlüm nazlardan taşımay Günlerde gaylana Senden başka Yaşamda yaşam kugel Seni gına kütle kugel Minizimde özüm kugel Senden başka Senin suyun Döşeginliklerde Senin suyun Döndüğüm ötker Senin suyun Yazmışı bulagıdır Senin suyun Bina bakıtkar Kıyılırmışka aşımay Gülüm nazlardan taşımay Günlerde gaylana Senden başka Yaşamda yaşam kugel Seni gına kütle kugel Minizimde özüm kugel Senden başka Taşımay, Gülüm nazlardan taşımay Günlerde gaylana Senden başka Yaşamda yaşam kugel Seni gına kütle kugel Minizimde özüm kugel Senden başka Minizimde özüm kugel Senden başka Minizimde özüm kugel Senden başka Дипломлар һәм Алтын Барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Барыс медиа ябык акционерлык җәмгыятенең президенты Камил Мәүлүт улы Гәрәевне чакырабыз. Җырның авторлары Илдар Шарипов һәм Әсхәр Кәшифуллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Бәхет бит ул җырын башкарганы өчен Айдар Галимовка Алтын Барыс халык премиясы тапшырыла. Һәр җырның үз язмышы. Ул җыр мин алып җырлый башлаганда инде җырланганы бар иде. Мин аны ишеткәнем бар иде. Ошаткан идем сүзләрен әлбәттә. Көйе заманча әлбәттә. Шуннан шушы егет белән Илдар белән Әсхәр абый белән без күптән таныш идек инде. Илдар белән якыннан очрашуга туры килде. Аны шундый эчкерсез, шундый яшь, талантлы киләчәге булган егет икән мин шунда күрдем. Һәм бу җырны репертуарыбызга алуыма мин бик бәхетлемен. Безнең әле җырланмаган җырлар бар әле, әйтелмәгән сүзләр бар әле.
Әле без тагын да күп җырлар тудырбыз дигән уйдамын мин, Алла бирсә. Сәхнәгә чыгачак җырчыны гел күңел ачып, кәеф-сафа кырып кыскасы бәйрәм итеп кенә йөри дип уйлаучылар да бардыр. Нигә алай дисең инсаф? Чөнки аның исеме бәйрәм сүзеннән аерылгысыз йөри. Белмим, гел җырлап, биеп, күңел күтәреп йөргән җырчыны халык үз итә алыр микән? Моң иясе ул бит шатлана да, күңелсезләнә дә белә. Шулай, менә ул җырлый торган җырның исеме дә бит Китмик әле яшьлек илләреннән дип атала. Гомер буе яшьлегеннән, балалыгыннан китә алмаучы кеше турында гел күңел ачып кына йөрүче дип уйларга мөмкин лабаса. Яшьлеге белән араларын изгән җырчыны да халык үз итмәс иде. Минем белүемчә, әлеге җырчыны халыкчан диләр. Син хаклы, Эльза. Күңелле яшь кеше генә сәхнәгә чыгып, халыкның мәхәббәтен яулый ала. Күңелләргә бәйрәм китерүче җырчыны каршы алыгыз. Илдар Магданов музыкасы, Марат Кабиров сүзләре, китмик әле яшьлек илләреннән. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты, Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи.
Kız yarşalı bayram ansamblı jigitleri hem kızları Haniye Ferhi. Rahmet. Büyük rahmet. Jırның авторлары Илдар Мәгданов һәм Марат Кәбиров. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Фәрит Фәһим улы Гомәровны чакырабыз. Жырның авторлары Илдар Мәгданов һәм Марат Кәбиров дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнәләр. Китмик әле яшьлек илләреннән җырын башкарганы өчен Хания Фәрхигә Алтын барыс халык премиясе тапшырыла.
Qaytamını durmuşka Utlu yürekli jigitler Utlu yürekli jigitler İlinde şütsiz güzelleri Birge Qaytamını eldirmişka Eldirmişka Qaytamını Şişmege düşemeli Şişmege düşemeli Aman sinesi yanıyım Siyan aman sineliyim Sırmını şişemeli Sırmını şişemeli Sırmını şişemeli Sırmını şişemeli Eldirmişke Qaytameli Eldirmişke Qaytameli Eldirmişke Qaytameli Mına biz Ildar bilen 20 yıl geriga ömrübizni aylantirdik, qaytdik yoshligimizga. Robert Agabatulla ның kursunda o'qidik biz teatr училищесында. Men şuşu kursımızda men komsora edim, Ildar starsta edi. Hem bir yangi yıl kechinde Ildar bizning bek usta bayanchi. Bugungi kunda Neftekama shahrida ishli. Yangi yilni qarshilar oldindan Ildar kuy yozdi. Yangi yil valsi etib. Endi mana 20 yildan so'ng şuşu yerimizni men negadir ko'nglimning shunday chaqlaridir. Sahnaga olib chiqasim keldi. Qarali Elza, irli xotinni jырчыларга ничек карыйсың син? Бик сыкланып карыйм мин инсаф андый гаиләләргә. Шулайдыр, җырлап яши торгандыр алар. Тик менә ярыйлар ул ире
хатыны киенә җырламаса. Минемчә, андый гаиләдә әхәнлек хөкем сөрә торгандыр. Ире хатыны киенә җырлап, хатыны ире киенә биеп яшәсә, бернинди дә начар ягы юктыр бит. Ни генә булмасын, әлеге гаилә моны үзе хәл итә торгандыр. Әйе, хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы, моңлы җырлы гаилә башлыгы. Җырлауына, үз-үзен тотышына караганда, бер дә хатын киен җырлый торган ир егеткә охшамаган. Сәхнәдә Зөфәр Билалов. Алтын тапмай минем баш, күмеш тапмай минем баш. Бик җырларды эләк итәм, сандугачым, кара каш, карлыгачым, кара каш. Җырларым булсын кояш, җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Кесәмдә юк алтыным, кесәмдә юк көмешем. Мин килгәндә ишек аш, юанышым сандугач, юанышым карлыгач. Җырларым булсын кояш, җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Алтында булыр төсле, көмештә булыр төсле. Яннарымда син булгач, сөенечем сандугач, сөенечем карлыгач. Җырларым булсын кояш, җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Алтын тапмай минем баш, көмеш тапмай минем баш. Бик җырларды эләк итәм, сандугачым, кара каш, карлыгачым, кара каш. Җырларым булсын кояш, җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырларым булсын юлдаш, булсын юлдаш. Җырның авторлары Шаллы егетләре Илгиз Абдуллин, шагыйрь һәм Ринат Сабиров көен иҗат итте. Инде ялгышмасам 1-2 ел элек бу җырны тәкъдим итте композиторы Ринат Сабиров. Бик сорады инде, минем башкаруымны теләде бу җырны. Шуннан да ул җыр бер хәл бит аның әле, аранжировкасы, музыкаль бизәлешләре дә гел яңаша булырга тиеш бит, әйме? Һәм бер аранжировканы эшләде инде Шыңгыз Абызов, үзебезнең музыкантыбыз. Шунда яшьләрчә
Эльза, ирле хатынлы җырчыларга ничек карыйсың син? Бик сыкланып карыйм. Димәк, әлеге гаилә җырлап яши. Шулайын шулайдыр да ярый бит әле. Ире хатынның хатыны иренең киенә җырлап яшәмәсе. Ә минемчә, андый гаиләдә әхәнле хөкем сөрә торгандыр. Шикле, бик шикле, Эльза. Хәзер яңгыраячак җырның исеме Авылым хатирәсе. Авылдагы иң якты хатирәләрнең берсе әлбәттә беренче мәхәббәт. Алар минем белүемчә бер авылдан түгел. Шикле, бик шикле. Ай-хай, бу ирләрне кара инде, син менә башта җырны тыңлыйк, мәгънәсен аңлыйк. Нишләп инсан син шундый шикшел инде? Уйландыра бит. Ярый, әйдә алайса тыңлап карыйк, бәлки чыннан да бөтенләй башка нәрсә турындадыр бу җыр. Тыңлыйк. Венер Мөхәммәдиев музыкасы, Асия Юнусова сүзләре, Авылым хатирәсе. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивальнең лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Yakka koydum elimine, sağındırgan şiddet yürü. Hatireler uyan her tıkrada, Ballaşarım şığa yedirir. Yanıklar kaman şu ikenler, Kışıkanlar kaman şu iken. Kışılarga selam verirsen, Günler isen günler İzlerini saklayıp buyları, Bu sıkmaktan urdek koskudum. Eremede birliğenler zidin, Basmalarga basıp geriyordum. Yanıklar haman şul ikenler, Kışıkanlar haman şul iken. Kışılarga selam vereyim desem, Günler isen günler yok iken. Türünde min udurtan seni, Sırın saklı başka birevne. Yakınlarım meni yoksun Allah, Diyelgi şiddet yerine. Yanıklar haman şul ikenler, Kışıkanlar haman şul iken. Kışılarga selam vereyim desem, Günler isen günler yok iken. Туған якка кайттым әле менә, Урамнардан капка турадым, Болашагым ерде аттан калмый.
Oğul hatırına uranın selam birim desem Günler insan günler yürürken Günler insan günler yürürken Günler insan günler yürürken Zeynep Ferhiddinova. Jırның авторлары Венер Мөхәммәдиев һәм Асия Юнасова. Дипломнар һәм Алтын Барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан яшьләре гәҗитенең баш мөхәррире Исмәгыйль Шәрәфиевне чакырабыз. Asiya Yunusova, avtorimiz ık boylarında tügüsken kızlarının birisi. Jırның авторлары Венер Мөхәммәдиев һәм Асия Юнасова дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Мин кая басырга тиешсең әле, туктале. Венер Мөхәммәдиев Башкортстаннан күрәсен килеп җитә алмагандыр. Башкортстаннан түгел ул, Себердә бит хәзер. Себергә Себердә китергә- Нефтьюган шәһәрендә яшәп иҗат итә. Шуңа күрә инде кыенлыклары тугандыр килеп җитә. Себер бит инде Авылым Уфагына хатирәсе түгел. Авылым хатирәсе җырын башкарганы өчен Зәйнәп Фәрхетдиновага Алтын Барыс халык премиясе тапшырыла. Mümkünmü bir iki güne söz? Икене мөмкин Асия ханым. Bizning tatar halkı avullarga sığınıp yaşay. Her birimizin ko'ngiline gaziz avuli var. Benim avulim Tataristan'ın künçüğüş şiginde ık boyundağı avul ol. Bugün siz bu sahnede benim avuldaşım Fenis Yalulimni iki tapkır zırladığız. Şuna göre men avulim bilen Fenis Yalulimleri bulgan için dağılutlanam. Tatarның авыллары булганда моңы сайыкмас, тамырлы кырылмас. Яшәсен безнең авылларыбыз, тамырларыбыз кырылмасын. Рәхмәт сезгә. Минем бер качанда күк йөзендә нишләп йолдызлар шул кадәр күп дигән сүзне ишеткәнем юк. Нишләп алайдыр ул? Димәк, йолдызны күп сынмыйлар. Шуңа күрә, әгәр безнең татар сәхнәсендә йолдызларыбыз күбрәк була икән, аны мин уйлыйм татар тамашачысы, татар халкы да күп сынмас дип. Шуңа күрә мин телим, безнең күгебездә йолдызлар күбрәк булсын. Ә без үзебезнең чиратыбызда кичкенә генә, ләкин күп тиражлы Татарстан эшләре газетасында менә шушы йолдызларыбызны сыйдырырга тырышырбыз. Барыгызга рәхмәт. Dallarım, yankilerim, dallarım. Kırlarında bulun güllerinde, kalmadım şunu niye kalmadım.
taşırlar aşağı Ömrümde sizge yolganım Kişirigiz meni yiraklarga Taşlap gitkenmişim tollarım Tollarım, tollarım, tollarım Sizni tog'ni bir ko'rar edim Tollarım, tollarım, tollarım Sizga tog'ni bir qaytar edim O'zim bilan ketgan yo'llarimga Qari-qari ko'zim tolganim Yo'q men butun bo'lay yashay olmay Qaytam sizga qaytam tollarim Tollarim, tollarim, tollarim Sizni tog'ni bir ko'rar edim Tollarim, tollarim, tollarim Sizga tog'ni bir qaytar edim Tollarim, tollarim, tollarim Sizni tog'ni bir ko'rar edim Tollarim, tollarim, tollarim Sizni tog'ni bir ko'rar edim Sizga tog'ni bir qaytar edim Tollarim Zeynep Ferhiddinova. Oğlum Hatirasi degan ijrimizning avtorlari Osiya Yunusova aqbo'ylarida tug'ilgan qiz, Bovli yoqlarida tug'ilgan shoiramiz, jurnalistimiz. Onun muzikasini ijod etdi Venir Muhammadiyev. Maxsus bu jirni mening tovushqa deb atab yozgan. Ham endi Venir abi da yolg'ishmagan deb o'ylayman. Bugungi yilning eng populyar ijrlarining birisi. Esenligida bu ijrimiz rahmat hammagizga hurmatli tomoshachi. Insof bilasizmi, menga bir kishi siyladi. Imish hozir sahnaga chiqashaq jirchi bir tish ko'rgandek. Tigi avtogonshikmi? Eye. Xudoyim, anda kishilar tishlar ko'ram ekanni. Birda tishlar ko'ra turgan kishi o'xshamagan. Bigirakda bugungi qiyofatida. Diriz 7-sidan so'ng qiyofatimni o'zgartan deb aytadi, aytuvin haq bo'lsa endi. Haqdir endi, haqdir o'zi aytgach. Mana imish tish ko'rgandek ul. Aning studentsidagi bog'chasining o'rtasidan neft fontani berib chiqqandek. Ул o'zi ko'rganmisan bu tishni? Ну, xalq endi o'zi ko'rgan deb sili bilmayman. Tovuq tishini tori kiradi. Shol monday tishni ulg'ina ko'rsa ko'rir endi ko'rsada. Ник elimini tura solib shunda silerga bo'ldinsan bu tishni? Neft turindami? Sen? Beyler tushgangadir endi bilmayman. Neftning beyasining nihat narsalar endi bunda. Bar endi bar, to'xtali, mana ani eng boy artistlarning birisi deb silar, durustmi ekan? Ey, kim bilgan endi ani. O'zimning kisayag'i toqir bo'lg'ashdan mening bu turda bir da siylashasam kelmayelsa. Tan okeanda o'tirib olirga keldi, eshitmadingmi? Aytam bit. Mening o'zimning qo'ydadir o'tirib olib tugulay bit, Baravoy Matyushinada yer uchastigi olirga da aqsham yo'q. Sen shu bo'lar endi. Sen nik jirlamaysan, sen chiqta jirla? Baribizda jirlay boshlag'achsin. Okeanda nechik o'tirib jetkirmak kerak? Bu dunyoda har kimning o'z o'tiravi, har kimning o'z o'rni, har kimning o'z okeani bor. Har bir kishi ayrim o'tirav, har bir kishining ko'ngli cheksiz okean. Ural Rashidov muzikasi, Ramil Shurag'ilov so'zlari girillashib yashigali. Jirli Boltirg'i festivalining ham bugungi Tatar jiri 2001 festivalining laureati, Tataristonning xalq artisti Salovat Fathiddinov. Bunlarda do'st ishlar ko'p,
Babınlarda duz kişiler Bayrı kilse duz girek Şın dostlarını yolganından Şın dostlarını yolganından Ayırır üçün duz girek Hey dört bıçamaklı üstellerine Hey Gere gitti geri Hey kış hal barda ömür barda Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Babınlarda yattı şıray Babınlarda yattı şıray Dostlar üçün urunu var Savunmasın, kesilmesin Savunmasın, kesilmesin Biz jıyası rızıklar Hey, dört bıçamaklı üstellerine Hey, gerek gitti geri Hey, kış hal barda, ömür barda Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Babınlar mul kungiller kır Babınlar mul kungiller kır Gelir günler mübarek Saide ömürlerde Saide ömürlerde Üstellerde tügerek Hey dört bıçamaklı üstellerde Hey gerek gitti geri Hey kış hal barda ömür barda Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Bıçamaklı üstellerine Hey gerek gitti gele Hey kış hal barda ömür barda Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Üstellerine Hey gerek gitti gele Hey kış hal barda ömür barda Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Gürleşip yaşı gele Дипломнарны һәм Алтын барыс халык премиясын Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров тапшыра. Жырның авторлары Урал Рашитов һәм Рамил Чурагулов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Гөрләшеп яшигәле җырын башкарган өчен
Салават Фатхетдиновка алтын барыс халық премиясы тапшырыла. Мансы менің kitap, мен енді 100 мәртебе алғансыңдыр, я 101 мәртебе берем өзіңе. Ләкин мен жазған kitap түгіл бұл. Менің хақта yazғандар жылы-жылы оқалы шуны. Қадірлі достар, менің Салаватны құтларға һәм аңа менә бүләк тапшырға мораль рухым бар, хақым бар. Чөнки Салават ул қоя ғана барса да, мен Илһам абыны тыңлап үстім, әгәр ул булмаса, жыршы да бола алмас едім деп әйтәсің бетінде ме? Шуңа күрә мен инде менә шундый хокук берилгәч, аны котларга хакым бардыр дип уйлап чыктым. Шушы ниләр бүләкләр белән сине котлыйм һәм дә тагын да зур уңышлар сиңа. Бергәләп җырлашып, сөенешеп, куанышып яшәргә өчен гаиләңнең сөенешен, бәхетен күр һәм балаларның тәүфигын күр я Рабби Ходаем, шулар белән куанып, сокланып бер-беребезгә куанышып яшәгез. Менә теләгебез бу. Нәрсә әйтәсез сүзең бар? Әйтәм дип бик кызрап торасың. Юк. Беренчедән хәерле кич исәмез, хөрмәтле мөрәҗәтләр. Бик зур рәхмәт сезгә, оештыручылар, хөрмәтле дәүләт кешеләре. Барыгызга бик зур рәхмәт. Урал Рашитов бик талантлы җегет, якташым, сиңа уңышлар телим. Ихлас бик зур рәхмәт. Салкын чәй. Yalgışın ayak şeyi sıvanı bitken Yalgız şeyinin de temi yok Eşimedim seni sildirken Ömrüm sulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler eşit Ömrüm sulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanımda Sıvıngan şeyler eşit Oynar şey salıp uyanda Utıram seni kötü Şeyin sıvına bitinde Vaya yuğaldın gidip Ömrüm şulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler şep Ömrüm şulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanımda Sıvıngan şeyler şep Üstelimde var, da var Niye şeyinin temi yok Yalgızı bulganı kadirinde İminin de yeme yok Ömrüm şulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanımda Sıvıngan şeyler şep Ömrüm şulay uzar mı gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanımda Sıvıngan şeyler şep
Yalgızım üsteli yanımda Sığıngan şeyler için Gönlerim sulay uzar mı gel Seni gitmektir Yalgızım üsteli yanımda Sığıngan şeyler için Yalgızım üsteli yanımda Sığıngan şeyler için Gel seni gitmektir Рамиль Шарагулов, сүзләрен язды, көйін язды Урал Рашитов. Бұлар мен ikisi de Башқұртстанның яқташларым, достарым, талантты егетлер. Исәне саулық болсын, рахат яшик, бай яшик, ұзақ яшик, тыныш яшик, таза болайық. Бигрәк бай яшик, чөнки біз моңа лайыклы халык, біз иршан халык, біз тырыш халык, біз жырлы, моңлы халык, біз мәңге яшәргә тиешбез һәм мәңге бай рахат яшәргә тиешбез. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Татар жыры 2001 фестивалінің генераль спонсоры Алмаз Холдинг ювелир компаниясы. Аның генераль директоры Хидая Фахим кызы Гомәрова. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Татар жыры 2001 телевизион фестивалінің оештыру комиссиясы рәисе, Татарстан дәүләт телерадио компаниясы рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясы рәисе урынбасары Барс Медиа ябык акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Марат Мәүлид улы Гәрәев. Оештыру комиссиясы рәисе урынбасары Татарстан дәүләт телерадио компаниясы рәисе урынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Мәгълүмати спонсорларыбыз Татар дәүләт телерадио компаниясы, Болгар ФМ радиосы, Татар радиосы, Курай радиосы, Татарстан яшьләре гәҗите, Татарстан дулкынында гәҗите. Сәхнәгә Татар жыры 2001 телевизион фестиваленең лауреатларын чакырабыз. Менә алар, сез яраткан җырчылар. Илсам Илья Хамитова, Нәфхәт Нигъматуллин, Гөлнара Тимирҗанова, Рәсим Низамов, Заман төркеме, Зөлфия Минхажева, Идрис Газиев,